Бүген 28 декабрь Җомга Сабад укыннары телевидениесенең Атна информацион студиясында сезне мин Райла Галявина сәламлыйм. Хәерле кич. Бүген без сезнең игътибарга узып баручы елның соңгы хәбәрләр чыгарылышын әзерләдек. Бу атна нинди вакыйгалар белән истә калды соң? Безнең анонс. Кыш бабайлар парады үзәк чыршыны ачу Сабада һәм Шәмәрдәндә көтеп алынган ел вакыйгасы. Көрәш аның эше дә, яшәү мәгънәсе дә иде. Сабада Наил Хәмидуллин истәлегенә республика турниры үтте. Район башлыгыннан күчтәнәч пакетлары һәм яңа ел бәйрәме. Районыбызның уку алдыңгылары бергә очрашып, яңа елны каршы алдылар. Ә хәзер барсы турында тулырак яңа елга санаулы көннәр калганын иңлек Лесхоз һәм Шәмәрдән авылы халкы сизде. 22 декабрь көнне ике җирлектә дә чыршы ачу тантанасы булып үтте. Әлеге тамашага һәр коллектив, оешма, предприятие ныклап әзерләнгән иде. Шәмәрдән авыл җирлегеннән әзерләнгән сюжетка күз салыйк. Радость будет в жизни, яркий, как алмаз. Шимбә кичнең салкынча булуына да карамастан, Шәмәрдәнлеләр чыршы ачу тантанасына яхшы кәеф белән чыккан. Шушы җирлектә эшләүче унлап оешма, предприятие, хезмәт коллективлары үзәк урамнан парад белән килә. Араларында Кыш бабай белән Кар кызы, 2019 ел хуҗасы Дуңгыз һәм башка төрле хайван, җәнлек киеменнән атлаучылар да шактый. Яңа җиңүләр яулап, яшьлекләр килә җырлап, Сәхнә янында хезмәт коллективларын мәдәният хезмәткәрләре каршы ала. Чыршы тирәли әйлән-бәйлән уйнау, яңа ел җырлары, балаларның шат авазы атмосферада бәйрәм рухын тагын да арттыра. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Шәмәрдәндә яшәүче Надежда Гатауллина бәйрәм башланырга берничә минут кала гаиләсе оныклары белән килгән иде. Балалар рәхәтләнеп быздан ясалган тауда шуа, ә аның биредә ниндие генә юк. Алар үзенә күрә бер кар патшалыгын хәтерләтә. Мин килдем, внучкалар белән килдем, бөтен семья белән чыктык. Яратабыз, көтәбез бик каты. Ел буе көттек. Ел буе көттек. Яңа ел белән бөтен кешене телим, яхшы тормыш. Нарядились елки, блестящие иголки, на носочках поднялись, и на праздник собрались. Новый год уж наступает, на всех праздник приглашает, сонных елочных хаты приглашает всех друзей. Һәркем мондагы матурлыкка таң калып, барсы белән дә якыннан танышып йөри. Күптән күрешмәгән дус ишләр дә биредә очрашып, бер-берсен якынашып килүче бәйрәм белән котлый. Шәмәрдән халкын киләчәк яңа еллар белән котлыйсы килә. Сәламәтлек, бәхетләр телим. Бөтен кайгылар иске елда калсын. Бөтен халыкны шулай итеп тәбрик итәсем килә. Бәхетле яшәсеннәр, сәламәт яшәсеннәр, кайгы күрмәсеннәр. Бөтен кешегә шуны телим инде. Яңа еллар белән киләчәк. Хочу поздравить всех с Новым годом, чтобы у всех было главное здоровье, счастье у всех было. Хочу, чтобы у молодых все соединились, кто еще не соединился, у пожилых уважали, любили. Что еще? Самое главное — счастье, здоровье, любви и благополучия. И всем удачи! Балалар эшендә бу елның иң күңелле вакытларының берсе. Алар хыялланып Кыш бабай белән Кар кызын күп төрле күчтәнәчләр көтә. Уку елының да яртысы артта калды. Алда күптән көткән каникуллар. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Ел арты ел алышынып төрле реформа үзгәртеп корулар булса да, рухи кыйммәтләр үзгәрешсез кала. Халык өчен иң мөһиме саулык, илнең тыныч булуы. Һәркем күңеле түрендә шушы теләкне йөртә. Яңа елдан да шуны көтә. Яңа елдан без иң главный сугыш булмасын дип көтәбез. Тазалык, саулык булсын дип, балаларыбыз бәхетле булсын, илләребез тыныч булсын. Менә шуларны көтәбез инде.
Шәмәрдәнлеләрне сәхнәдән район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, җирлек башлыгы Айдар Гәрәев котлады. Ел дәвамында җәмәгать эшләрендә, өмәләрдә активлык күрсәткән коллективлар, мәдәният, спорт һәм башка өлкәләрдә уңышка ирешкән кешеләр тәбрикләнеп, грамота һәм бүләкләр тапшырылды. Безнең район тормышына килгәндә, мәгариф өлкәсендә әйтсәк тә, сәламәтлек, спорт, авыл хуҗалыгы тармагында да безнең уңышларыбыз бик зурдан. Ләкин әйтәс килә, әлегә безнең уңышларыбыз ул барып дигәндә безнең республикада булган программалар. Безнең республика җитәкчелеге тарафыннан аларның тырышлыгы белән үсеп бирә 38 программа. Шул программа нигезендә безнең яңа социаль әдәбиятләр булганнары төзекләндерелә. Шулай да инде минем әйтәс килә, безнең район халкы да ул шушы авылларны, безнең җирлекләрне торгызганда киттә калмыйлар. Үзара сагым нигезендә инде үзләренең өлешләрен көтеп торалар. Киләчәктә дә менә безнең республикада программалар бар бит. Киләчәктә дә безнең районнар шулай инде матураячак. Һәм инде сезгә үзегезнең хезмәтегез өчен, менә шулай һәр вакытта да безнең район тормышта актив булган өчен сезгә район җитәкчелеге исеменнән рәхмәтебезне белдерәбез. Инде тагын әйтәсе килгәне, безнең Шәмәрдән халкы инде һәр вакытта да үзенең бердәмлеге белән аерылып торды. Һәр вакытта да шулай бердәм булып, инде яңа еллар сезгә яңа сөенечләрне алып килсен. Барыгызга да исәнлек, саулык, дөньялар тыныч булсын. Яңа ел белән сезне, бәйрәм белән сезне. Тантанада бәйрәм алдыннан үз биләмәсен матур итеп бизәгән оешма предприятиеләрдә игътибар үзәгендә булды. Шунысын әйтергә кирәк, аларның һәрберсенә кызыксындыру бүләкләре тапшырылды. Гран-прига ашлык кабул итү предприятиесе лаек булды. Беренче урында яшьләр спорт комплексы, икедә Шәмәрдән торак коммуналь хуҗалыгы, өченче урынга Татмитагр лаек булды. Ыстынка ату буенча спорт мастеры исеменә лаек булган Кипр, Австрия, Германия, Кореяда үткән халыкара ярышларда призлы урыннар яулаган райондашыбыз Зилә Батыршинны да сәхнәгә чакырып кутладылар. Шәмәрдәнлеләр менә шулай борчу проблемаларны куып таратып, яхшы кәеф белән ял итте. Яңа елда тормышлар яңа, күңелле сәхифәләргә тагын да байрак булыр дип ышанабыз. Полковник, көрәшче, күп төрле спорт төрләрен яратучы якташыбыз Аланьелга авылында туып үскән Наил Хәмидуллинның безнең арадан китүенә 8 ел. Укучылары, яшьтәшләре, хезмәттәшләре, көрәшчеләр һәм райондашлар аның исемен мәңгеләштереп, турнир үткәрүне традициягә кертте. 8нче мәртәбә оештырылучы команда һәм шәхси беренчелек өчен бил алышу ярышларыннан без әзерләгән хәбәр. Саба спорт комплексында бүген көрәш туйы дисәң дә була. Наил Хәмидуллин истәлегенә багышланган яшь үсмерләр арасында көрәш буенча шәхси команда турнирына бик мөхтәрәм кунаклар, көрәшнең чын осталары һәм бил алышучы яшьләр җыелган. Наил Хөснулла улының исеме көрәшчеләр арасында иң якты хатирәләр, иң җылы сүзләр белән искә алына. 2010 елга кадәр 10 ел дәвамында ул Татарстан Республикасы Татар-Башкорт милли спорт көрәше федерациясе башкарма директоры вазифасын лаеклы алып бара. Милләтебезнең аерылгысыз өлеше булган татар көрәшен үстерүгә Наил әфәнде намус эше итеп карый. Бүгенге көндә бу эшне Рауил Хайруллин дәвам итә. Турнирга ул да кайткан иде. Мин Наил белән бик яхшы танышлар идек без. Чөнки ул беренчедән шушы район кешеләре бит инде. Мин үзем курса баштан бит инде. Менә кем уйлаган, без биланың белән бик күп аралаштык, чөнки мин күрше балык бистәсе районында район башлыгы булып эшләгәндә, безнең команда, балык бистәсе командасы Минсухоз ярышларын үтте. Ул инде бик куанып, якташ менә була бит, менә бит үсә бит көрәш балык бистәсендә шулай бик сөенеп йөрде инде. Анда 2 тапкыр призер булдык без, аннары Нижекамскида да Муса Җәлил призын уткан булды команда белән иде. Шуңа күрә ул мине көрәшче һәм көрәшне оештыручы буларак яхшы белә иде инде.
Көрәш тантаналы шартларда ачылды. Республиканың 14 районыннан килгән яшь спортчыларны иң элек башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов сәламләде. Ерак араларны якын итеп кайткан мөхтәрәм кунакларга ул район башлыгы Рәис Миннеханов исеменнән рәхмәтләрен әйтте. Егетләргә уңышлар теләде. Үз тормышында ул хәрби кеше буларак бик гадел, таләпчән кеше иде. Әйтелгәнчә, федерация башкарма комитетының җитәкләгән елларда милләтебез өчен, татар көрәше өчен үзен жәлләмичә күп көч куеп эшләде. Рәсәйдә һәм Татарстанда баһадир яшь буын көрәшчеләр үстерү федерация алдында торган төп бурычлар. Раул Хайруллин чыгышында бу хакта уңышларын барлап горурланып сөйләде. Ул Саба районында көрәшне үстерүгә зур әһәмият биргән адаптив спорт буенча тренер Рәшит Кәримовка һәм яшьләр эшләре спорт бүлеге башлыгы Ирек Гариповка Татарстан Республикасы көрәш федерациясе президиумы исеменнән рәхмәт хатларын тапшырды. Ә Сабаларга көрәш күләменә сертификат бүләк итте. Саба егете Инсаф Габдрахманов өчен бүгенге көн аеруча да истәлекле булды. Аңа спорт осталыгына кандидат күкрәк билгесе менә шулай көрәшче яшьтәшләре каршында тантаналы шартларда тапшырылды. Бу көрәшкә бөтен районнар бик яратып киләләр. Чөнки монда гадел судьялар судья итәләр дип әйтелгәндә һәм көрәшчеләргә ул бер ел ахырында яңа ел алдыннан тагын бер трамплин булып тора. Алар менә монда да менә 14 районнан килгән команда малайлары, алар бер дә көрәшмәгән түгел, уже үзләренең районнарында состав сборникка трамайлар. И алар сынап тор монда үзләрен тагын бер тапкыр сынап карыйлар. Остазлар һәм шәкертләр исемнәре зурлауга, мактауга лаек. Наил абыйның бер туган энесе Раил Хамидуллин бу тантанага аеруча сөенә. Беренчедән аның туганын онытмыйлар, икенчедән көрәшче яңа буын үсә. Бил алышуга килсәк, ул 2 келәмдә барды. 2000-2005 елгылар барысы 170 көрәшче үз үлчәү авырлыгында көч сынады. Аларның алымнарын мәртәбәле хөкемдарлар бәяләде. Бу ярышта мин үзем хөкемдарлар белән эшлим. Аларга читтән карап бәя бирергә кирәк. Киләчәктә алар Россия күләмендә, дөнья күләмендә эшләрлек егетләрне сайлап алу минем бурычларым. Көрәш бит инде ул безнең татар халкы өчен, ул безнең гомер-гомергә ата-бабадан килгән, ул безнең тәрбия, ул безнең арух, ул безнең әйтергә кирәк. Үткәне белмәгәннең киләчәге юктыр. Шуңа күрә без аларны артка карап, алга карап, бергә шулай хөкемдарлар белән, безнең тренерлар белән, абзыйлар белән, үзебезнең укытучылар белән эшлибез, аларны үстерәбез, әзерлибез тормышка. Мамадыштан тренер Ойрат Миннәхмәтов бүгенге ярышка 15 егетен алып килгән. Бу турнирга инде без ел сайын киләбез. Калдырган юк бу турнирга. Ел сайын яхшы үсеп кайтып, әйбәт результатлар кайтабыз. Егетләр бик яхшы занимация итәләр. Булат Габделбаров Мамадыш районын яклап килгән көрәшче. Бүгенге көндә ул Казан спорт академиясе студенты. Россия җыелма командасы составында быел Билбау көрәше буенча дөнья беренчелегендә катнашкан. Көрәш белән мин беренче класстан уку белән башладым. Көрәш минем өчен уже гомер буе көрәшкән инде. Канга кергән уже ансыз яшәп тә алмый. Өйрәнгән. Иң зур җиңүем 17 елда Россия беренчелегендә 2нче урын алдым. Һәм көрәш мастер кандидат мастер спортына үтәдем. Ара ерак дип тормаганнар, әгерҗелеләр дә Сабага килергә булганнар. Тренерлары Әлфрит әфәндене Наил Хабидуллин белән дуслык җепләре бәйли. Наил Хыснулович белән без күптәннән таныш, бер заманда көрәшеп тә йөргән инде. Ул бит инде монда җитәкләде безнең федерацияне, башкарма директоры булып инде. Һәр вакытта без аның белән элемтәдә булдык. Ул бик булышты, әгерҗе районында, аннан соң Россия күләмендә ярышларда да ул менә Удмуртияны бергә сөйләшеп, мәйдә минем җегетләр шунда китә. Шунда да бер нәрсә йөрттерәк дип, анда йөрттердек без 2006 елны Муса Җәлил призына көрәш. Анда үзәк килде ул. Аннан соң федерация исеменнән Удмуртияга Ижауга бүләк итте. Шушы келәм, көрәш келәме һәм әйберләр инде, тасмалар, ниләр. Шунда бик яхшы гына көрәш башлап җибәрдек без анда федерация туры инде оештырып. Бу ярышларга күптән җыенадыр инде. Үзәктер мөмкинлек килеп чыкмады килергә. Аннан соң ишчегетне алдым да инде үземнең шәкертләрне менә килергә уйладык. Бүген килдек инде менә. Беренче тапкыр катнашасыз. Монда беренче тапкыр катнашабыз. Бик
көтелгән хыялны дип әйтәм инде, тормышка ашырырга җыенабыз. Әгерҗеннең өметле яшь көрәшчесе Денис Әминов, 11 сыйныф укучысы, быел Татарстан чемпионы булып калган. Сабага да ана зур җиңү теләге алып килгән. Хыяллар чынга ашты, ул 85 килограммнан югары үлчәүдә беренче булып калды. Татарстан Республикада беренче алдым, Россияда икенче алдым. Лай көрәшәтәмен. Җиңүчеләрне барласак, барлык үлчәүдә дә саба егетләрен күреп сөендек. Шулай итеп, пьедесталның югары баскычларына 10 көрәшчебез күтәрелде. Бәйрәм алдыннан катнашучыларга мондый шатлыклы билгеләр кичерү кәефне тагын да күтәрә ди Рәсәйнең Көрәш Федерациясе башкарма директоры Булат Хабибрахманов. Без яшьләрне көрәшкә тартып, спортның бу төрен күтәрергә тиеш ди ул. Без аны күтәрмәсәк, шундый зур дәрәҗәгә аларның күңелләре урамда гына түгел, һәм көрәшнең иң матур нәрсә дип әйтәсең, бросокларын, күрсәтүләрен, үзләре исполнитель рольләрен күрсәтсәләр, аларга да бик шат һәм шуңа да аларга в дальнейшем мастер аларга һәм кандидат мастера спорта аларга бик зур уровеньга күтәрә үзләрен, исемнәрен һәм аларны таный башлыйлар дип әйтәбез килә. Мәктәптә дә аларны хәзер бит телевидение и, так скажем, бөтен информация шунда чыга һәм бөтен аларга, наверное, күңелле дип уйлыйм. Наил Хамидуллин истәлегенә үткән көрәш турнирының җиңүче командаларын барласак, 3нче баскычта Балтач, 2нчедә Күкмара районнары урнашты. Ә беренчелекне Сабалылар яулады. Батырларга акчалата премияләр һәм грамоталар тапшырылды. Яңа ел бәйрәмен өлкәннәрдән бигрәк балалар көтеп ала. Укуның беренче ярты еллыгы тәмамлана, Кыш бабай белән Кар кызы чыршы бәйрәмендә бүләкләр белән сөендерә. Өстәвенә каникул дәвамында балалар өчен күп төрле кызыклы, мавыктыргыч чаралар оештырыла. Шуларның берсе Лесхоз спорт мәдәният үзәгендә уздырылучы чыршы бәйрәме. Яңа елга чакырылган балаларны район башлыгы Рәис Миннаханов тәбрикләде. Район җитәкчелеге уздыручы чыршы бәйрәменә мәктәптә белем алучы, уку алдынгылары, спорт, җыр бию, рәсем сәнгатен үзитүче, төрле бәйгеләрдә чыгыш ясаучылар, олимпиадларда яхшы күрсәткечләргә ирешкән укучылар чакырыла. Һәр бала матур итеп киенгән, араларында төлке, аю, юлбарыс, куян костюмнарыннан килүчеләр дә бар. Измә урта мәктәбе укучылары да яхшы әзерлекле. Күбесе бу чарада беренче тапкыр катнаша. Камилә Нигъмәтҗанова мәсәлән, куян костюмыннан. Бүгенге чарага без 13 укучыны алып килдек. Мәктәбебездә 13 класс, һәр класстан берәр укучыны. Алар инде төрле чараларда иң актив катнашкан, конкурсларда һәм уку алдынгылары, олимпиадаларда катнашып җиңү яулаган укучыларны алып килдек. Мин инглиз теленә олимпиададан катнаштым. Класста иң актив укучы, яңа елны бик көтеп алырга телибез. Мәктәптә инде чыршы бизәдек. Бәйрәмгә дә әзерләндек инде. Мин бөтен кешегә бәхетле, авыр, сау сәламәт, авыртмаслыгын телим. Зур уңышларга ирешеп, балаларга 5-4-легә генә укырга телим. Бәйрәм тамашасында 23 мәктәптән Саба аграр көллиятеннән барлыгы 333 бала катнашты. 48 бала Саба гимназиясыннан килгән, бу иң күбе. Шәмәрдәннән 41 укучы. Алар өчен кызыклы театральләштерелгән тамаша әзерләнгән иде. Сюжетлары да мавыктыргыч. Җипшик Бану белән Дымлыбикә Кар кызын эретергә тели. Аларга ярдәмгә убырлы карчык та килә. Ләкин 2019 ел хуҗасы Дуңгыз бу эшкә ирек куймый. Кар кызын явызлар кулыннан коткарып, Кыш бабай белән очраштыра. Балалар яхшы кәеф белән ял иттеләр. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов аларның барысында яңа ел бәйрәме белән котлап, теләк, киңәшләрен ирештерде. Мен һәрвакыт әйтәм, без балаларны ничек тәрбиялибез, безнең киләчәк тормыш шул ди. Шуның өчен безнең киләчәгебез сезнең кулда. Сезнең әти-әниләрегез, укучыларыгыз нинди тәрбия бирә һәм нинди белем бирәләр. Безнең киләчәгебез шундый булачак. Шул вакытта мин әйтәсем килә, мин балаларга һәрвакыт әйтәм, исәнлек саулыкны сатып алып булмый. Бу үз кулыңда, һәр вакытта аны көндә аның буенча уйларга кирәк, һәм инде аны шөгыльләнергә кирәк. Хәрәкәттә бәрәкәт дигән әйбер бар. Шул вакытта белемне дә бер вакытта сатып алып булмый. Аның өчен көндәлек ул белемне арттырыр да эшләсәгез, сез ин бай кеше буласыз.
sağ selamet bulsanız, hem de dilemeniz bulsa sizden boy kişi yok. O ömür boyu sizden innalı boylarınız bulaşar. Eski yılны озатканда барлык сөйнечле вакыйгаларны искә төшереп, узып баручы елга рәхмәт әйтергә кирәк диләр. Бәйрәмгә җыелган һәр укучының андый уңышлары шактый. Олы Кибәче урта мәктәбе укучысы Зәринә Галиәхмәтова өчен киләсе ел аеруча җаваплы булачак. Алда аны имтиханнар, зур тормыш юлы көтә. Белем алуны Казан Федераль университетында дәвам итәргә хыялланам ди. 11 класста булуга карамастан мин фән олимпиадаларында гел катнашам. Менә бу ел инде 3нче ел рәттән мин рус әдәбиятына һәм физкультурадан 3нче урынга лаек булдым. Барыгызны да шу якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйм. Барыгызга да исәнлек, саулык, озын гомер телим. Районыбызда максатка омтылучан, киләчәккә горур атлаучы, креатив фикерләүгә сәләтле буын үсеп килә. Аларның уңышларына сөенәбез, горурланып яшибез. Бәйрәм кунаклары тамашада бүләкләнде, күңел ачты. Йөзләрендәге елмаюдан канәгать калулары күренә иде. Яңа ел бәйрәме мул бүләкләр һәм ихлас котлаулар кабул итү белән дә ел дәвамындагы башка бәйрәмнәрдән аерылып тора. Яңа ел төнендә ил башлыгының котлавын зурлап көтеп алабыз бит. Ә бүген безнең сабагаларга район башлыгы Рәис Миннаханов яңа ел теләкләрен җиткерә. Хәерле кич, телевизор караучылар. 2018 ел тамамланып бара. Куелган мәсьәләләр бөтенесе дә шишелде. Ә шишелмәгәне яңа елларда шишәрбез. 2018 елдагы эшләребезнең уңышлары ул сезнең тырышлыгыгыз, бердәмлегегез һәм инде яңа елда да без шулай бердәм матур итеп эшләребезне дәвам итәргә язсын иде. 2019 ел безгә шулай ук табигать шартларын бирсен, дөнья тынычлыгы бирсен. Ә без үзебезнең яктан үзебезгә куелган бурычларыбызны үтәп, иң зур бурычлы ул безнең балаларыбызга тәрбия һәм киләчәктәге тормышка өйрәтү. 2019 ел һөнәрчеләр елы итеп игълан ителгән. Һәм инде без бүгенге көндә без бәләкәй балалардан алып өлкәннәргә хәтле бу мәсьәләне беренче итеп күрергә тиеш һәм инде моның белән безнең киләчәгебез бик зур. Буларның бөтенесен дә эшләргә беренчедән кирәк кырыштай сәламәтлек, гаилә бәхете, беребез хөрмәтләү һәм куелган мәсьәләләрне бергә шишергә язсын иде. Рөхсәт сезне яңа елда bütün хыялларыбыз тормышка ашсын һәм инде үзебезнең районыбыздагы зур уңышларыбыз белән бергә сөенеп яшәргә язсын. Яңа ел белән сезне чын күңелдән. Мин саулашканда сезнең һәрберегезгә тынычлык, мәхәббәт һәм иминлек, бәхет һәм шатлык, сәламәтлек һәм уңышлар телим. Тормыштан ям табып, кадерле булып яшәгез. Яңа ел белән.